галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та, санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһка мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Тақвалык Аллаһның әмерләрен үтәү, фарыз һәм ваҗипләрне булдыру һәм Аллаһ куйган шикләрдән чыкмау, аның харамнарын саклау булып тора. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтә: «Я әйюһәлләзина аману ттақуллаһа хаққа туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә үлүдән, Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Сезләргә бүген сөекле пәйгамбәребезнең олуг бер хадисен җиткерәсем килә. Имам ан-Навави рахимаһуллаһ үзенең 40 хадисенең алдында шушы хадиснекә урын бирде. Ни өчен? Чөнки бу хадиснең әһәмияте ислам өммәте өчен, динебез өчен, мөселманнар өчен бу хадиснең әһәмияте гаять зурдыр. عن أبي رقية تميم الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem нәрсә диде? Din ул нәсихат диде. Нәсихат, әгәр дә аны сүзен сүзгә тәрҗемә итсәк, назидание. Кемгә дә булса күңелеңнән чыккан киңәшеңне бирү. Ләкин бу хадистә килгән нәсихат сүзе киңәш кенә түгел. Нәсихат монда ихласлыкта. Шуңа күрә бу хадисне күп кешеләр тәрҗемә итәләр русчага: дин ул насихат, дин ул ихласлык, религия это искренность. Монда сүз бара тугрылык, тугры калу. Тормышта нинди генә сынаулар килмәсен, үзеңнең иманыңа, Раббыңа, пәйгамбәреңә тугры калу, кардәшләреңә тугры калу. Шуңа күрә насихат сүзе монда зур. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям димәк, дин ул насихат, ихласлык, бер-береңә тугрылык диде. Шуннан соң сахабалар сорадылар: "Кулна лиман?" Кемгә карата? Кемгә карата насихат, тугрылык, ихласлык? Шуннан соң сөекле пәйгамбәребез әйтте: Аллаһка карата диде. Иң беренче безнең тугрылыгыбыз, безнең ихласлыгыбыз безне юктан бар кылган Раббыбызга. Вали китабихи, аның безгә иңдергән китабына, Коръәнгә тугрылык, Коръәнгә ихласлык. Вали расулихи, аның сезгә җибәрелгән илчесенә, сөекле пәйгамбәребезгә карата тугрылык, ихласлык. Вали аимматил муслимин, мөэминнәрнең имамнарына. Бездә имам ул мәчеттәге намазны алып баручы, минбәрдән хутба сөйләүче кебек, ләкин имам сүзе гарәп телендә алдан баручы, предводитель, җитәкче дигәнне аңлата. Шуңа күрә хадистә дә мәчеттәге муллаларга тугрылык дип килми беренче чиратта, сезнең өстегезгә куелган, мөселманнар өстеннән җитәкчелек иткән кешеләргә карата ихласлык диде һәм гомум мөселманнарга карата диде. Бу имам Муслим җыентыгында килгән хадис. Иң беренче Аллаһның илчесе
Раббыбызга карата диде. Аллаһы Тәгаләгә ихлас булу. Ихласлык сүзе бер яктан шын күңелдән дип тәрҗемә итәбез. Икенче яктан ихласлык ул шын күңел дигән сүз түгел. Ул чисталык дигән сүз. Сафлык. Нәрсә ул чисталык? Нәрсәдән? Риядан, ширикләрдән. Әгәр дә мөселман кешесе Аллаһ каршына басып намазын укый икән, ризык ва суларын калдырып уразасын тота икән, халал акчаларын җыеп хаҗ сәфәренә чыга икән, менә бу көннәрдә күпме милләттәшләребез чыгып китәләр изге хаҗ сәфәренә. Аның калбендә бер генә максат: Аллаһ ризалыгы. Аллаһ ризалыгы өчен каялы Мәккәне барып күреп кайтыйм әле. Мәккә Мальдива түгел ул. Каялы Мәдинәне күреп кайтыйм. Юк. Аллаһы Тәгалә шакыра үзенең Мәккәсенә һәм Мәдинәсенә ихлас бәндәләрен. Һәм китерә шуларны. Шуңа күрә һәрбер кеше Аллаһы Тәгаләгә ихлас булу, башка затларны чыгарырга кирәк. Чистартырга кирәк. Менә бу безнең ихласлыгыбыз. Бер Аллаһка гыйбадәттә. Аның каршында булган бурычларыбызны үтәү. Бу безнең Аллаһка булган ихласлыгыбыз. Шушы Аллаһ безгә йөкләгән фарызларны үтәү генә түгел. Җәмәгать, бу фарызлар өстендә эшләргә кирәк. Мин намазымны укыдым да бетте түгел. Аның өстендә, намаз өстендә эшләргә кирәк. Кемдер безнең арабызда намазга басты 5 ел элек. Кемдер 10 ел, машалла 20-30 ел намаз укучылар бардыр арабызда. Соңгы тапкыр намаз турында китап кашан укыдыгыз? Кайберәүләр менә 20 ел элек намазга басканда ничек ул китапны укыганнар, бүтән укыганнары юк. Ул уйлый: Мин тиз генә бер айда, 2 айда намазны өйрәндем дә, битте намаз гыйбадәт. Исламның икенче баганасын булды, мин аны бикләдем, ул минем бар дип уйлый. Гомер буе үлгәнче намазларың өстендә эшләргә кирәк. Намазыңны хушуклык белән укыйсың. 20 ел сәҗдәдә һаман шушы Субхана Раббил Агънаны әйтәсең, 3 тапкыр 5-7. Пәйгамбәребез анда 5-6-7-8 төрле зикр әйткән. Ятлашуларны. Менә бу синең намазга булган ихласлыгың, Аллаһка булган ихласлыгың. Эшлә намазың өстендә, эшлә уразаң өстендә. Әле соңгы вакытта карап торам, соңгы 5-10 елда чит илдән килгән мода Россиягә дә кирде. Ул начар түгел. Төрле курслар үткәрәләр, бизнес курслар үткәрәләр, экономический курслар үткәрәләр, бик күп акчалар түгеп, бик көчле остазларда, профессорларда егетләребез белем алалар. Ярый инде ул бизнесны өйрәтүче үзе тормышында бизнес ясаган булса, аның кайберсен карап торасың, ул бер кашан да бизнес ясамаган. Ну кешегә өйрәтә бизнес ясарга. Шунда башыма фикер килде. Кешеләр 40-50-100 мең акча бирәләр шул курс өчен. Әгәр дә мин шушы минбәргә басып курслар объявлять итсәм, җәмәгать, әйдәгез, намаз курслары үткәрәбез ди. Намазның içine төшәбез. Һәрбер зикрен карыйбыз, һәрбер кыяфәте, хәрәкәте нәрсәне аңлата. Мин сезгә курслар үткәрәм. Әйдәгез, 50 мең акча җыябыз, 20 кеше 1 миллионга үткәрәбез. Аннарысын бер мохтаҗ җиргә бирәбез дисәм, күпме кеше язылыр микән? Безгә без дөньяны куабыз. Ахиретебез өстендә бик аз эшлибез. 20 ел элек намаз уку тәртибен куйдык та шулай намазга кайтканыбыз юк. Гомер буе намаз өстендә эшләргә кирәк. Гомер буе ураза өстендә эшләргә кирәк. Ураза бит ул ризык судан тыелу гына түгел. Хаҗ өстендә, закатын өстендә эшләргә кирәк. Менә бу безнең Раббыбызга булган ихласлыгыбыз. Вали китабихи, китабына булган ихласлык. Аллаһы Тәгалә безне күпме өммәтләр арасыннан сайлап, без шундый дахи булган өчен түгел. Без шундый текә җегетләр булган өчен түгел. Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән безне Коръән өммәт итте. Карагыз, кешелек тарихын алсагыз, Пәйгамбәребез галәйһиссалату вассалам нәрсә диде? 2 бармагы белән: мин һәм кыямәт бергә килербез диде. Я и судный день вот так вместе придем диде.
Бу нәрсәне аңлата? Пәйгамбәребез килде 1000 ел элек, дөнья бетер алдыннан. Аңа хәтлек, алар пәйгамбәрне дә белмәделәр, күрмәделәр. Пәйгамбәрнең хәдисләрен күрмәделәр, һәм Коръән аятларын белмәделәр. Ләкин Аллаһ безгә бирде. Без Коръән уммәте бүген. Сөйкле пәйгамбәребезгә Җәбраил bir ayet, шушы инҗи бөртекләре кебек, шушы аятларны 23 ел эчендә иңдерде. Бүген ул безнең кулыбызда, киштә бездә тузан җыеп ята. Шуңа күрә бүген без Коръән уммәте булдык. Бу безгә Аллаһның зур рәхмәте, безнең бөеклегебез шунда. Ләкин бүген безнең арабызда 5 намаз укып та 28 хәрефне ничә елда ятлый алмаган кешеләр бар. 28 хәреф, җәмәгать. Өйрән инде шуны. Кил инде, ач дәфтәреңне, һаман кириллица белән Фатиханы укып йөрмә инде. Оят бит бу. Өйрән шушы 28 хәрефне һәм пәйгамбәребез укыган хәрефләр белән укып кара, йөрәгеңнең халәте башка булачак. Bir вакыт шулай, bir архитектор кеше, машалла, килде, дәфтәрен тотып, моннан инде bir 20-25 ел элек, дәфтәрен тотып мәчеткә килде. Ижекле хәрефләрне ятлый башлады. Хәтерлим, Кул хуалланымы, шын гарәпчә укый башлагач күзләре яшьләнде. Аннары соң ялмайды да, хәзрәт ди, мин бит Коръән укый башлаганмын ди. Карагыз, нинди шатлык йөзендә. Шуңа күрә өйрәнергә кирәк. Аллаһның бөек китабын бүген президентлар, министрларга әйтәләр, инглиз телен өйрәнегез дип. Фәлән меңгә репетитор яллап инглиз телен өйрәнәләр. Иртәгә патшабыз әйтә икән, бөтенегез Кытай телен белергә тиеш дип, министрлыктан куам дисә, бөтенесе Кытай телен өйрәнәчәк. Йокламыйча, ашамыйча. Аллаһның китабында без мөселманнар өйрәнә алмыйбыз. Өйрәнегез. Ят эш бу. 28 хәрефне ятлап, гарәпчә Коръән укый алмаса. Шуңа күрә өйрәнергә кирәк. Бу безнең максатыбыз булырга тиеш. Коръән уку гына җитми, кемдер тынычланып утырмасын. Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә мөрәҗәгать итә. Һәр аятта безгә обращение, Аллаһ безгә эндәшә, ә без җавап бирмибез. Кай вакыт әти кайта, малайына эндәшә, кызына эндәшә, әтегесе нәрсәдер уйный, ишетми. Без Аллаһның куллары, ул безгә эндәшә, ә без аны ишетмибез. Чөнки нәрсә әйткәнен аңламыйбыз. Шуңа күрә Коръәннең тәфсирләрен укырга кирәк. Ничә мәртәбә ишетәм кешеләрдән, мин Коръәнне укып чыктым ди. Мин тәфсирләрне укып чыктым ди. Крашковскийны укыган инде ул. Һәм ул Коръәнне укып чыктым дип уйлый. Коръәнне укып чыгып булмый, җәмәгать. Аны гомер буе укырга кирәк. 20 тапкыр укыганда bir аятны 19-нчы мәртәбә укыганда, 20-нчы мәртәбә укыганда Аллаһ яңа гыйлемнәр ача. Шуңа күрә Коръәнне, тәфсирне укып чыктым мин дигән сүз ул дөрес җөмлә түгел. Аны гомер буе укырга кирәк. Гомер буе шуның эченә төшенергә кирәк. Бакара сүрәсен Гомар ибн Хаттаб 12 ел укыган. 12 ел гомерен бирде Гомар Бакара сүрәсенә генә. Бакара сүрәсен 12 елда укып ятлаганнан соң Корбан итте, Аллаһка шөкер итеп, мин Бакараны өйрәнеп чыктым дип. Сыер дия шалган. Аллаһка шөкер итеп. Карагыз, нинди аларның мөнәсәбәтләре булган Коръәнгә. Ул кемдер уйларга мөмкин, 12 ел буе яшәде микән ул, көне-төн укыган, шуны өйрәнгән һәм шул һәрбер аятта Аллаһ аңа нәрсә әйтергә теләгән ишеткән һәм аны тормышка ашырган. Шуңа күрә Аллаһның китабына ихласлык кирәк. Илчесенә ихласлык, Аллаһның хак илчесе, иң бөек мәхлугы, сөйкле пәйгамбәребездән дә бөек мәхлук юк. Аллаһның гарышы да андый бөек түгел. Аллаһның илчесе кебек. Галәмнәр берсе дә Аллаһның илчесенең дәрәҗәсенә тормый. Җәннәт, җәһәннәм аның дәрәҗәсенә тормый. Иң дәрәҗәле мәхлук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм тарихта булган иң зур вазифаны, иң авыр вазифаны, соңгы пәйгамбәрлек Аллаһ аңа тапшырды.
Ул иң хәерле кеше, ул иң хикмәтле кеше, ул иң сабыр кеше, ул иң әхлаклы кеше, ул иң көчле кеше. Ул хәтта аның кыяфәте, галимнәр әйтәләр, кешелек тарихында иң шибәр. Бар шундый хилаф, Юсуф алейхиссалам матурракмы, әллә пәйгамбәребезме? Күп галимнәр әйтә, юк ди, пәйгамбәребез Юсуфтан матуррак булган. Шуңа күрә ул номер 1 во всем. Ул безнең пәйгамбәребез. Һәм бүген без пәйгамбәрне белмибез дә, ислам өммәте. Без аны белмибез. Күп кешедән сорасаң, пәйгамбәр турында эш сорау бирсәң, җавап бирә алмый. Әгәр дә Ибраһимның артыннан йөрүчеләр, Мусаның артыннан йөрүчеләр монда кайтып безне күрсәләр, ничек без иң бөек пәйгамбәрнең турында бер нәрсә белмәгәнне. Алар безне мөселман дип уйларлар икән. Шуңа күрә пәйгамбәребезне өйрәнү. Аны өйрәнгән сайын, русча әйтәм инде, чем больше изучаешь пророка, тем больше влюбляешься в него. Тем больше любишь его. Невозможно любить пророка, просто прочитав хадис. Вот, нужно любить пророка. И я начал его любить. Надо изучать его жизнь, его качество, его нравство, его терпение, его отношение к женам, к детям, к соседям, к мусульманам, к немусульманам. Чем больше мы будем узнавать о нашем пророке, тем больше мы будем его любить. Шуңа күрә пәйгамбәребезгә саллаллаху алейхи ва саллям ихласлык булырга тиеш. Имамнарга, җитәкчеләргә ихласлык. Аллаһның җир өстендәге сөннәте, это закон Аллаха на земле. Аллаһ һәр вакыт халыклар, милләтләр, ил, дәүләтләр өстендә җитәкчеләр куя. Аллаһ Тәгалә әйтер иде, мин җитәкче, бүтән җитәкче юк дип. Юк. Аллаһ Тәгалә һәр вакыт илләр, җирләр өстендә җитәкчеләр куя. Әгәр дә ул халык достойный булса, ул халыкка достойный җитәкче куя. Һәм ул җитәкче ул халыкны күтәрә, милләтләрне күтәрә. Әгәр дә ул халык явызлыкка төшсә, Аллаһка шөкер итмәсә, Аллаһ ул халыкны җәзага тарта, хәерсез җитәкчеләр куеп, залимнәр куеп. Менә шуңа күрә ярак китәсе юк. Хәтта үзебезнең Рәсәй дәүләтендә генә йөзләп регион булса, һәр бер регионның үз җитәкчесе бар. Һәм бөтен регионда да бүген бер төсле түгел. Юллармы, башкалармы, һәм дин тотудагын, әгәр дә алсак бүген Татарстанны, Аллаһның рәхмәте, җәмәгать. Бүген без шундый халәттә, мин кай вакыт куркып куям. Безгә кадәр Казан минбәрләрендә сөйләгәннәр Риза Фахретдиннар, Галимҗан Барудилар, Шихабетдин Мәрҗәниләр Аллаһның рәхмәтендә булсыннар. Алар бездән галим, бездән хәерле булган, ләкин алар янында бүген безнең кырда булган җитәкчеләр бармы икән? Бүген үзебезнең Казан муллалары башта барып җитәкчеләрдән җир сорыйбыз. Бушлай, дәүләт бушлай бирә, бер җирне дә сатып бирмей. Аннарысын шул җирне алар безгә биргәннән соң мәчет салабыз дип алабыз бит. Аннарысын әйтәбез, фәлән җитәкче, минем акчам юк. Миңа ул мәчетне салып та бир әле дип барып алардан салырга акча сорыйбыз. Аннарысын әле без аларны шакырабыз, киләле безнең мәчетебезнең гаитенә дип аларны китертеп беренче рәткә утыртабыз. Әле аннарысын тагын хат барып күтәреп барабыз, газына, суына да ярдәм ит алмассың микән, фәлән дип барабыз. Бүген без шундый хәлдә. Берәр заман Казан, Татарстан мондый хәлдә булды микән? Мондый җитәкчеләре булды микән? Мин моны кемгәдер ярар өчен әйтмим. Инде моннан барып җитмәс ул. Алар безнең Алтан группасында юктыр, Телеграмда утырмыйлардыр. Ләкин мин моны сөйлим ни өчен? Аллаһ каршында җавап бирәчәкбез һәрберсе өчен. Мондый җитәкчеләребез булган өчен. Мондый ярдәмчеләребез булган өчен. Шуңа күрә кемнәрнедер сүгеп, җитәкче кешегә ярый алмый бер кашанда. Мөфти дәген бер кашанда бөтен кешегә ярый алмаячак. Ләкин бүген аларны сүгеп, аларның гаибен эзләгәнчә без ярдәмдә булырга тиеш. Без дугада булырга тиеш алар өчен. Менә арабызда булачак хаҗилар, хаҗга китәсез. Кәгъбәтулла янында җитәкчеләребез өчен дә дуга кылыгыз. Кылыгыз дуга. Валлаһи дип әйтәм, мин аны мактаныр, хәерче үзен мактар ди. Мин аны мактаныр өчен әйтмим, ләкин Кәгъбә янына баргач, җитәкчеләребез өчен дуга кылмыйча минем кайтканым юк. Сафа Марваларда, сагый кылганда җитәкчеләр өчен минем дуга кылмыйча кайтканым юк. Ни өчен? Балык башыннан чири ди. Җитәкче чирсә халык чири.
Жетекші түзік болса, бүтін халық түзік бола. Менә шуңа күрә ихласлык булырга тиеш жетекчеләргә каратады. Хәерле эшләрен күрик. Хәерсез эшләреннән Аллаһ тәүфик бирсен дип дуа кылыйк. Булган шундый халифлар арасында бик күп залимнәр булган. Булган шундый халиф үзенең зулымлыгы белән тарихта калган. Хаҗҗаҗ ибн Юсуф. Бер галимнең башы зинданнан чыкмаган. Һәр вакыт әйтә торган, утыртыгыз аны, утыртыгыз, төрмәдән төрмәгә йөргән. Шушы галим әйткән, валлаһи дигән, Хаҗҗаҗ ибн Юсуф гомерендә бер изгелек кылса дигән. Карагыз, ничек явыз булган. Бер изгелек кылырга уйласа, иң беренче кырына мин килеп басачакмын дигән, аңа ярдәм итәргә дигән. Шуңа күрә ихласлык булырга тиеш түрәләргә, җитәкчеләргә каратады. Гади мөселманнарга, ислам өммәте. Алтан мәчетенә йөрүчеләргә карата димәгән. Чөнки бездә шулай бит. Син кайсы мәчеттән? Гадел, юк, син безнеке түгел. Син кайсы мәзһәптән? Шафигыйдан? Син безнеке түгел. Юк. Без мөселманнар шикләнмибез Алтан мәчете белән. Без мөселманнар шикләнмибез Казан белән, республика белән. Әлхәмдүлилләh. Кая нинди ярдәм кирәк? Иң беренче безнең мәчетебез баса. Шулай бит. Кемдер мине аңламый да. Моннан 9000 километр ана яшьчеге тора. Дальний Востокта бүген мәчет төзибез. Әлхәмдүлилләh 2 миллионнан артты бездән инде ярдәм китте. Тиенен җибәреп торабыз счетларына. Рәхмәт укыйлар безгә. Аллаһның рәхмәте белән. Шуңа күрә аларга да ярдәм итәбез. Фалестинга да җыйдык. Хәзер дә ярдәм итеп торабыз. Дагыстанда хәлләр булды. Әлхәмдүлилләh фондлар аша, бездән 2 миллионнан артык акча китте. Безнең мәчеттән генә. Фондлар аша, диния нәзарәт аша 25 миллионга акча якын бездән китте. Әле җәмәгать бу да ихласлык дип әйтмәсенме? Бүген арагызда ис алып чыккан кешеләр бар. Бер ис алу күпме тора? Бүген хәтта җәмәгать Казан тирәсендә 10 миллионга йорт салып булмый. Аның җире генә бүген күпме тора? 25-30 миллионга йорт салучылар бар. Аллаһка шөкер. Бүген Дагестанда 6000 йорт җимерелде. 6000 йорт. Мин Сарманнан, мин карап утырам. Сарманда 6000 кеше яши. 6000 йорт юганда. 6000 йорт ул ничә мең кеше йортсыз калды. Җәмәгать, анда миллиардлаган акча кирәк бүген төзәтергә. Мин хәзер әйтмим җимерелгән юллар, җимерелгән күперләр, ярый әйтик инде соң дәүләт торгызыр дип. Дәүләт рәсми булган йортларга да күпмедер бирә, ләкин дәүләт бүтән авылга килеп, горный авылларга менеп, бүтән авылда йортны салып бирә алмаячак. Шуңа күрә үзем барып килдем, кардәшләр белән күрештем. Машалла диләр. Менә бу бәла ди безне берләштерде ди. Берләштерде ди, хәтта күрдем, берәү Уфадан Тралга салган экскаваторларын чыгып киткән, бисмилла, Дагестанга килгән. Чыкканда әйтә, "Кая, менә ди минем экскаваторлар, әйдәгез" ди. Шу әйтә, "Хәзрәт, бәлки бераз солярка җибәрәсез безгә" ди. "Соляркага акча җитми" ди. "Минем бүтән техникам" ди, "монда" ди. "Әнә, экскаваторларым эшли, КАМАЗларым ташый" ди. Кимдә нәрсә бар? Кимдә нәрсә бар? Бисмилла. Менә бу безнең ихласлыгыбыз. Бер-беребезгә карата. Рәсәй белән генә дә шикләнмибез. Фалестинны әйттек. Ливан булсынмы? Менә бүген безнең зур кунакларыбыз килде Ливиядән. Әлхәмдүлилләh, бүтүнесе безнең кардәшләр. Без алар өчен шатланган кебек, без алар өчен кайгырабыз. Алар безнең өчен кайгыра. Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Өммәт ул бер тән диде. Бармак сызласа да бүтән тән хәсрәтләнә. Шуңа күрә менә бу ихласлык, тугрылык бер-береңә, ул бүтән өммәтнең бер-берсенә булган тугрылыгы турында. Түгел анда Төркиядә землетрясение булгач, аларның гынахлары күп булгандыр инде. Безнеке әзме? Кайсыгызныкы әз? Төшми бит башыгызга. Шуңа күрә нельзя злорадствовать. Аллаһ Таала үзе белә кемгә нәрсә бирергә. Ләкин кемгәдер хәсрәт килгән икән, күршеңнең өе җимерелгән икән, син кирип, синең гынахларың күп булгандыр инде дип утырырга тиеш түгел, таш астында яткан кешеләрне карап. Менә шуңа күрә җәмәгать, безнең өммәтебезнең ихласлыгы бу. Ад-динун насиха, динул насихат, динул ихласлык диде. Раббыбыз Аллаһ бер-беребезгә карата ихлас булырга, кардәшлегебездә ихлас булырга Аллаһ Таала безгә ярдәм итсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'на бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.